Чираттагы матур кытлау хатын без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Аббасова Зәйтүнә Хайдар кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан балалары, улы Илдар, килене Гүзәл, оныгы Руслан һәм Сафия, кызы Элнара кытлылар. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер. Чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була да. Әнкәебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип иркәләп сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбекәй. Алар сине бик нык яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә. Безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыдыр, без сиңа гел кечкенә. Хөрмәтле Зәйтүнә Хайдаровна, бала оныкларыгыз махсус сезнең өчен сәләтле райондашыбыз Раил Тукаев башкаруындагы җырны бүләк итәргә булдылар. Аларның сорауларын үтәп тапшыруда күркәм җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Татыйсың бар рәхәтне, шул минутларны кичереп, без дөньяда бәхетле. Әниле өйдә генә бик җылылык һәм назлар бар. Чәй кайнаган, ашы пешкән, тик сиңа бар ихтибар. Туган көнең бүген, әнием, сине бәйрәмең белән. Башка түгел син бердән бер